өрөхтәһен кийин колбуктах бестибәлбит 10 күннәк ытылыбыт декадабыт этеңге түмүктәнне оны бу улахан терәһиметнән бестибәленнән түмүктәнне бу 6-й 11 күнүттән үйрәтер оңрон тахарар кийин юбилейттан сагаламыт бу край үйрәтер түмәлгә выставкага биги педагогтар бит онна үйрәнәчләр бит выставката була турар онна бу бүгүнгү кеһәгә ырсыл үләләбит ветераннар битен педагогтар битен үйрәнәчләр битен bir gün tümemmit örgöydök kensiyer bitinen pedagoglar bәлерин оғларын кытта итәчиләрен кытта оңран тахарбыт үлеләрен көддөрдүләр ыры болун фольклор болун үнкү болун каста кайыска бит үлели җырын бүгүн жоңго сәргәбитигер көддөрбүпүтен олус астыныбыт.